Исәнмесез? Сез Татарстан 24 каналында полиглот тапшыруын карыйсыз. Сезнең белән мин Гөлүсә Сыңгатуллина. Бүгенге тапшыруда алынма сүзләр турында сөйләшербез. Бер генә халык та айрым изоляцияләнеп яши алмаган. Элегрәк башка кабиләләр белән аралашу, соңга таба төрле халыклар, дәүләтләр белән аралашу нәтиҗәсендә татар теленә теге яки бу телдән алынмалар килеп кергән. Ягъни алынма сүзләр халыклар арасында барган иҗтимагый, сәяси, мәдәни багланышларга бәйле рәвештә бер телдән икенче телгә үтеп кергән сүзләр. Алынма сүзләр барлык телләрдә дә бар, әмма үтеп керү юллары төрле булырга мөмкин. Язма юл белән кергән сүзләр нигездә үзгәрешсез саклана. Мәсәлән, департамент, партия, башка телдән кергән сүз тышкы яктан гына түгел, мәгънәсе ягыннан да төрле үзгәрешләр кичерергә мөмкин. Мәсәлән, китап сүзнең татар теленә бер тыш астында берләштерелгән сәхифәләр мәгънәсе генә алынган. Төшенчә атамасы буларак үтеп кергән алынма сүзнең мәгънәсе үзгәрми, әмма синоним рәвешендә алынган сүзнең мәгънәсе үзгәреш кичерә. Татар телендәге алынма сүзләрне кулланылу активлыгына карап 3 төркемгә бүләләр. Гарәп һәм фарсы сүзләре, рус теленнән кергән сүзләр, Европа телләреннән кергән сүзләр. Татар телендә саны һәм активлыгы белән гарәп, фарсы һәм рус алынмалары аерылып тора. Алардан кала татар телендә борынгы чорларда ук кергән һинд, Кытай, монгол, фин-угыр сүзләре дә кулланыла. Бер төркем алынма сүзләр күп кенә телләрдә кулланылалар. Алар халыкара лексика буларак билгеле. Әйтик, демократия, конституция һәм башка сүзләр. Шуннан да, гарәп һәм фарсы телләреннән кергән сүзләр сөйләмебездә зур урын алып тора. Идел Болгар дәүләте 922 елда ислам динен кабул иткәннән соң гарәп җиреннән бик күп укымышлылар, сәүдәгәрләр, сәяхәтчеләр күчеп килгәннәр. Болгарда күпләп мәдрәсә, мәктәпләр, мәчетләр салынган, халыкны гарәп язуына һәм теленә өйрәткәннәр. Алынма сүзләр телебездә шул кадәр киң кулланылган. Тора бара аларның читтән кергән сүзләр икәнлеге беленми дә башлаган. Мәсәлән, гарәп теленнән кергән рәсем, сәяхәт, нокта, мәсәл, кир, сәүдә, тәртип сүзләре һәм фарсы теленнән кергән шәһәр, бәхет, кагаз, шимбә, сөрмә, начар, рәвеш сүзләре. Төркиләр славян халыклары белән тыгыз бәйләнештә яшәгәннәр. Игорь полка турында җырда да төрки сүзләрне ишетергә була. Төркиләр славяннардан күп кенә сүзләрне кабул иткәннәр. Мисал өчен, арыш, мүк, буразна, уҗым. Славян халыкларына да төрки сүзләр күпләп кергән. Алтын, балык, камыш, карандаш һәм башка сүзләр. Рус алынмалары Казан ханлыгы яулап алынганнан соң күпләп кабул ителә. Рус сүзләренең татар теленә кабул ителүе берничә чорга бүлеп карала. Беренче чор борынгы чор, Казан ханлыгы алынган чор 9-16 гасырлар. Икенче чор Казан ханлыгы алынганнан соң 18 гасыр азагы. Өченче чор 18 гасыр азагы, беренче рус революциясе. Дүртенче чор Октябрь революциясе чоры. Бишенче чор Октябрь революциясеннән соңгы чор. Татар теленә рус теле аша башка телләрдән дә күп сүзләр кергән. Мисаллар китерик. Инглиз теленнән пиджак, волейбол, футбол. Немец теленнән ракета, шахта, штаб. Француз теленнән сезон, балет, ресторан. Грек һәм латин телләреннән драма, республика, элемент, актив, физика, планета. Итальян теленнән конфета, фонтан, салфетка һәм башкалар. Шушының белән тапшыруыбыз ахырына якынлашты. Бүгенге тапшыру сезнең өчен кызыклы һәм файдалы булгандыр дип ышанып калабыз. Мин Гөлүсә Сыңгатуллина сезнең белән сау буллашам. Очрашуларга кадәр.